Ulaza gayda oldundan iski olda yana mahalle açıldı. Bundan bir yıl elek elege olda Allah yurtu yanıp külge eğlengen idi. İski oğullarının süyünüşün bizning haberçilerimizde ortaklaştı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Авыл тарихында 4-нче мәчет бу. Беренче мәхәлләнең тарихы 1934 елларга барып тоташа. Алдан аны манарасыз итеп төзегәннәр. Соңрак мәчетне үзгәртеп идарә йорты ясап куйганнар. Алга таба клуб ролендә үтәгән ул. Шул рәвешле озак еллар дәвамында авыл халкы азан тавышын ишетүдә мәхрүм булып яшәгән. 1990 елларда биредә кабат мәчет салынган. Әмма ул ут чыгып янып көлгә әйләнгән. Дин, иман белән яшәргә өйрәнгән иске авыл халкы үз тырышлыгы белән тагын бер мәчет салган булса да, ул да элекеге мәхәллә кебек янгында юкка чыга. Bu elde benim zılamıkça kalgan kerimde şatlıktan. Bu şatlıklarına da sığmıyor bu. Ana zılamıkça kalgan kerimde yok. Bu şunun kadar şatlıktan. İşinci meşhedin amin gümrümde kadar. Yiyecek müşkeye yitip 400 ba iş meşhed. Şu tizüden kalabursalarımız yok. Üzüm mekanizatörgün bir bu. Мәчетне ачу тантанасына авылга төрле шәһәрләрдән кунаклар да кайткан иде. Болгар Хәйрия фонды рәисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Фәрит Мифтахов фонд исеменнән мәчетне төзүдә зур тырышлык куйган Резида Красновага, Рәмзия Галәметдиновага рәхмәт хатлары һәм мәчеткә шамаил тапшырды. Соңгысы үзе дә имам хатыйбка чапан бүләк итте. Мәчеттән азан тавышы ишетелгәч күзләрдән яшь килде ди Рәмзия ханым. Bizning мәчетебезне ике тапкыр янса да, авыл халкы ярдәме белән, халык спонсорлар ярдәме белән яңадан менә азан тавышы ишеттек. 2 көн элек кенә без азан тавышын ишеттек. Кич белән микрофоннан һәм барыбыз да кич белән чыгып, мәчет каршына җыелып, безнең күзләребезгә яшьләр тулды. Без шатлыктан шундый рахат хис кичердек. Шатлыклы безнең вакыйга булды. Яңа мәчет иң беренче салынган мәхәллә урынына торгызылган. Җинак итеп эшләнгән мәчет авыл өстенә нур биреп тора. Ачылу тантанасында район мөхтәсибе Айрат хәзрәт Әюпов, мөфти Илдус хәзрәт Фәйизнең, район башлыгы Наил Шараповның авыл халкына котлавын җиткерде. Bu avul için gene түгел, район için gene түгел, bizning республикабыз için de, Россия için de zor вакыйга. Менә монда мәчетнең ачылуы ул тәрбия ушагы, шушында халыкны бер җыя торган урын һәр вакытта да булырга тиеш. Менә монда халык үзләре уразада булган килеш, шушында сусап килгәннәр, вагаз тыңларга, дәрес алырга, гыйлем алырга, һәм шул ук вакытта ерак җирләрдән кайтканнар үзләренең туган тумачалары белән шурашырга. Бу әлбәттә зур шатлык. Шуның эчендә бүгенге вакыйга ул дәвамлы булсын иде. Безнең илебез эчендә, шушы җирлек эчендә тынычлыкны булдыра торган шундый бер нокта булсын иде. Менә мондагы бик матур әбиләрне күргәч, бабайларны күргәч, әлбәттә шатланасың. Әле шул ук вакытта алар янында аларның оныклары, яшьләрнең балаларны күргәч, әле безнең киләчәгебез бар, динебез, милләтебез яшәр дигән өмет белән яшибез һәм дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бүген иске авылда 19 кеше яши, башлыча өлкәннәр гомер кичерә. Кайчадныр биредә 36 йорт булган, кышкы чорда исә монда 9 хуҗалыкта гына кеше кала икән. Авыл халкы әби-бабаларыбыздан калган ислам дине кануннарын үтәп, гореф-гадәтләребезне саклап яши. Шуңа да яңа мәхәлләнең ишекләре бикле тормаячак биредә. Күмәк көч белән салынган бик кадерле Аллаһ йорты бит ул.